Саламатсыз, эфирда оңалықлар вақты студияда Алина Хасеншина. Қолабызда шираттағы үмә ұзды. Ознақайда тірлік озығы техниксын текшірділер. Бөгілмәде халық театры премьерасы ұзды. Татарстан нефтчілерінің баш қаласы болып танылған Әлмәт үз дәрежесін лайықлы тұта, биредә төзекләндерү һәм чисталык мәсьәләләренә тиешле игътибар бирелә. Экологик 2 айлык кысаларында колабызда чираттагы үмә узды. Бу инде ел башыннан бирле шәһәр һәм район территориясендә 4нче зур җыештыру. Бу юлы чисталык яклы Әлмәтлеләр башкарма комитет хезмәткәрләре, колабыз оешма предприятиеләре, уку йортлары коллективлары, волонтерлар иртәнге 9дан ук Шевченко урамындагы гараж кооперативларының 3 участогында һәм шәһәр сусаклагычында эшли башлады. Ел сайын җыештырылуга карамастан, гараж кооперативының бүлеп бирелгән участоклары җитди эш таләп итә. Өмәдә катнашучыларга махсус техника ярдәмендә территорияны чүп үләннәреннән, ташлардан һәм чүп-чардан азат итәргә туры килде. Барлыгы экологик өмә кысаларында территорияны җыештыруда 300 кеше катнашты, 15 берәмлек техника җәлеп ителде. Каты көнкүреш калдыклары полигонына 300 кубометр чүп чыгарылды. Чисталык үзебез өчен матурлык һәм җайлы тирәлек тә шул исәптән. Беренчесен һәркем үзе хәл итә алса, икенчесе күп санлы чыгымнар таләп ителә торган айрата хөрмәтле хезмәт. Бу юнәлештә Татнефть компаниясе төбәгебез халкына һәр даим ярдәм итә. Калабызда тудырылган иң популяр ял итү урыннарының һәрберсендә аның зур өлеше кергән. Тик менә кадерен беләбезме? Безнең иҗат төркеме калабыз урамнарына чисталык һәм төзеклек күзлеге аша карап сәяхәт кылды. 70 еллык тарихы булган калабызның үз йөзе, үз матурлыгы. Аны булдыруга Татнефть компаниясе үзенең лаеклы өлешен кертте һәм бүгенгәчә бу юнәлештә көчен һәм акчаларын кызганмый. Әлмәтебездәге бер генә социаль объектта нефтчеләр ярдәменнән башка булдырылмады дисәк, хата булмас. Объект төзелде яки төзекләндерелдеме, аның тирәлеге дә тиешенчә матурлана. Бер ансамбль булдыру өчен эшләнә. Шуңа күрә калабызда күрше район халкы да башка төбәкләрдән килүчеләр дә кунак булырга ярата. Әлмәтебезнең матурлыгына, төзеклегенә соклана. Я только по Ленина хожу, на Ленина все красиво. Ленина, на которой я живу, мне повезло. У меня там все красиво, цветочки растут, поливают. Даже эти велодорожки подметают. Все нормально. Не встречала несоблюдения порядка. Как-то в городе все так аккуратно. И мусорки у нас тут в городе везде расположены. Поэтому в городе у нас чисто. Ләкин шынлыкта тәнкыйтькә эләгер урыннар да җитәрлек булып чыкты. Мисал өчен Гагарин, Чехов урамнарында җимерелгән эскәмияләрне күрергә була. Әле чагыштырмача яңа гына эшләнгән Ленин урамында да шул вазгыять. Каядыр купкан, каядыр җимерелгән. Әлбәттә, моны читтән килгән кемдер эшләми. Өстәвенә чисталык ягыннан да теләсәң бәйләнер сәбәп бар. В нашем мире это довольно часто происходит, поэтому периодически были случаи, когда мимо проходил там и видел, как какие-нибудь не знаю, какие-нибудь люди просто некультурно бросаются мусором и так далее. Приходится, если это маленькие какие-нибудь дети, то приходится, естественно, говорить им об этом, типа, чтобы в дальнейшем не происходило этого. Не знаю, честно, почему они так делают. Может, невоспитанность, либо злость какая-то. В таких ситуациях, наверное, ничего не сделаешь. Таких людей не исправить, наверное, кто мусорит, кто так делает. Ничего с этим не поделать, наверное. По мне, это как бы поднять, это не с трудом. Поднять мусор и положить мусорку. Подними, пожалуйста, как бы. Все-таки природу не нужно загрязнять. Я видела то, что чужие люди как бы кидают мусор. Хотелось бы призвать всех жителей к чистоте, чтобы не мусорили за собой, убирались. И чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят. Әлмәт урамнарында шүп савытлары атлаган сайын диярлек, ләкин күп кенә шәһәребез халкы һәм кунаклары аларны игътибар итми күрәсең. Әйләнә тирәбезгә күз салыйк, шүпләмик, чисталыкны булдырыйк. Статистика билгеләгән, һәр уртача кеше үзенең тышкы кыяфәтен кайгырта һәм гигиенаның кагыйдәләрен үти. Шулай ук алга киткән шәһәр үзенең сәламәтлеген сакларга тиеш. Урамнарның чисталыгын күзәтергә, бина фасадларын юарга, юлларны һәм парк территорияләрен вакытында чистартырга, яшеллек хакында кайгыртырга. Белгечләр фикеренчә, бу анда яшәүче кешеләрнең үз-үзләрен тотышына һәм тирәлек белән гармониядә яшәүенә йогынты ясый. Моннан тыш, чиста шәһәрләр башка төбәкләрдә яшәүчеләрне дә, туристларны да җәлеп итә. Димәк, билгеле бер дәрәҗәдә аның икътисадына зур йогынты ясый. Моны гади халык та, җитәкчеләр дә аңласа иде. Каладан салага. Соңгы елларда республикада авыллар үсешенә дә зур игътибар бирелә.
Шул уңайдан төрле программалар, грантлар булдырылды. Аларның максаты бер: сала халкы тормышы каланыкыннан ким булмаска тиеш. Рәдифә Ногманова дәвам итә. Ширмешан районының Кара Чишмә авылы Түбән Кәменке авылы җирлегенә карый. Бүген биредә 183 йортта 519 кеше яши. Күпчелек эшче халык нефть сәнәгате һәм төрле бюджет оешмаларында хезмәт итә. Авылда балалар бакчасы, 9 еллы мәктәп, фельдшерлык, акушерлык пункты, мәдәният йорты бар. Динле халык өчен мәчет ишекләре ачык. Үзебезнең мәчетебез бик матур эшләп килә. Аның шулай ук төрле дини дәресләр укыту өчен аерым бинасы бар. Әлеге бинада ифтар ашлары да уздырабыз. Аллага шөкер, ай буена әлеге бинада ашлар уздырылды. Бу инде мәчетебезнең шундый матур эшләвенең сәбәбе рәхмәт хәзрәтебезгә. Рөстәм хәзрәт безнең бик актив, күпчелек яшьләр хәзер диндә. Дин булгач инде авылда тәртип. Бу авыл Ширмешан районында иң күп мөгезләре терлек асраучы авыл булып исәпләнә. Аларның саны 300дән артып китә. Шуларның савым сыеры 112. Әлбәттә, авыл халкы бу өлкәдәге өстенлекләрдән дә файдалана дигән сүз. Үзебезнең сөт җыючыбыз бар, аның кафасы бар. Ике авылдан да сөтне үзебез җыябыз. Һәм инде әлкигә озатабыз. Моннан тыш 2014 елдан гамәлгә кертелгән үзара салым программасы да үз файдасын китергән авылга. Барлык урамнарда яктырткычлар куелдык. Бөтен урамнар япакты. Шулай ук мәчеттән азан тавышы ишетелсен өчен авылның барлык эшләренә рупалар куйдык. Халык авыз ачканда да битендә кирәк. Намазга барырга кирәк. Аннан соң чишмәләрне ремонтладык. Быел Кара Чишмә авылы халкы үзара салым акчасына яңа объект булдырырга ниятләп тора. Ул да булса, Бөек Ватан сугышында катнашкан һәм шунда һәлак булганнарның исемнәрен мәңгеләштергән, шулай ук биредә кайтып озак еллар гомер итеп мәрхүм булган авылдашлары истәлегенә һәйкәл төзекләндерү. Рәдифә Ногманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Авыл халкының имин тормышы беренче чиратта урындагы җитештерү комплексларына бәйле. Беренчедән халыкның эш урыны, икенчедән җирле бюджетны тулыландырыр салым чыганагы бар дигән сүз. Ширмешан районы Югары Кәминке авылындагы Илхан җәмгыяте белән безнең иҗат төркеме таныш. Илхан җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенә 2015 елда Югары Кәминке авылы кешесе Ильяс Хәнәфиев нигез сала. Үзе 21 яшеннән читкә чыгып китеп яшәсә дә, туган авылның язмышына битараф кала алмый. Кайчандыр гөрләп торган Орджоникидзе колхозының таралып юкка чыгуына җаны әрни. Өстәвенә балалары үсе буйга җитә. Ике яктан да атышлы булырга охшаган проект туа. Нәтиҗәдә 100 баш маллык мини-ферма урынына 1000 башка исәпләнгән заманча терлекчелек комплексы барлыкка килә. 830 баш мөгезле эре терлек. Бүген Илхан җәмгыятендә әнә шуның хәтле мал асрала. Анда күпчелек сөт җитештерәләр, шулай ук инде артык калган малларны ит җитештерүгә дә юллыйлар. Ләкин бу әле соңгы саннар түгел, район җитәкчелегенең төп максаты якын арада әлеге комплексны иң эре һәм яхшы эшләүче оешмалардан итү. Саулган сөтне Россиянең эре җитештерү комплексына тапшыралар биредә. Сыйфат мәсьәләсе дә югары урында ди Ильяс Хәнәфиев. Моның өчен әлбәттә барлык чаралар да күрелгән. Беренче чиратта мал-туар сәламәтлеге кайгыртылы. Тик шулай да дәүләт ярдәменнән башка бүген авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә бик кыенга туры килүе бар. Хуҗа әнә шул хакта борчыла. Керем чыгышларын сөйләсәң, асын әйтеп тә торам, экономистлар бәйгесе әйтерләр, бәйгесе кендә без сөтнең бәясе белән рентабельсенең бәясе ничек тием, сөтнең бәясе бер уровеньда барабыз. Хар без иртәгә опять 1-2 сумга төшсә, без уже эшли башлыйбыз, уже убытыкка эшләйбез. Шуның өчен кемнеңдер запасы булса, кемдер алып чыгарга может, тартып чыгарга может бит. Или шу хар бу бәйгесе кендә дәүләт безнең эшкә не том что тыгылырга, бу ничек мөнәсәбәтләрне, ничек битендә сату кирешләрне, сөт бәяләрен үзгәртмәсәк, без бик авыр була. Безгә генә сөт чыгаручыларга, ничек тә производительләргә битендә ничек авыл хуҗалыгында эшләүчеләр белән бу бәйге моментны решать итәргә кирәк. Биредә бүген 45 кеше эшли, хезмәт хакы 27 меңнән башлап 50 меңгә чаклы. Эш процессы башлыча автоматлаштырылган. Үзебезнең дояркалар, үзебезнең скотниклар дип әйтәк инде, үзебезнең авылдан эшлиләр, күрше авыллардан вакыт иртә, ничек дип әйтәм, читтән килеп эшләүчеләр бар. Чит регионнар дип әйтәк инде. Менә шул ук Аксубайдан килде бит врач, недән Чаллы кызы кайтты, Эльза Васильевна инде безнең яшь специалистлар. Икенче районнар бездә практикада булган.
карап, аннан кире эшкә кайттылар. Эльза Мөхәммәтҗанова яшь белгечләрнең берсе. Биредә ул диплом алды, практикасын үтә. Биредә хезмәт шартларын югары Кәминкә авылы табигатен һәм кешеләрен дә үз итеп өлгергәнгә диплом алгач кабат кайта. Шунда ук мәхәббәтен очрата, гаилә кора. Приехала я сама с набережных Челнов, училась в Буинском ветеринарном, сейчас учусь на высшее еще образование в Казанском. А почему вы выбрали эту профессию? Ну, с детства как-то привелось, что любила животных. Мама, когда рассказывала, маленькая была, даже кошек дома перевязывала. Так и осталось, что пошла в ветеринарию, есть к ним любовь. Эльза карамагында яшь бузаулар, ул аларның рационы өчен җавап бирә. Балалар караган сыман сәламәтлекләрен кайгырта, тиешле прививкаларын да ясый. Яшь белгеч үз эшен яратып башкарганы сүзләреннән дә, эш хәрәкәтләреннән дә күренеп тора. Димәк, авыл хуҗалыгының киләчәге ышанычлы кулларда. Рәдифә Дугманова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районы хуҗалыкларында тирлек азыгы техникасының әзерлеген тикшерү буенча комиссия эшләде. Анда Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкиле Илнур Гарипов та катнашты. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Быел район буенча 24 мең тонна печән, 125 мең тоннаға якын сенаж һәм 130 мең тонна силос әзерләү бурычы куелган. Хуҗалыкларда ярты елдан 1 еллыкка хәтле запас корма бар. Шуңа күрә тагын да шушы запасны безгә саклау өчен шушы объемны җыярга кирәк. Егетләрнең настроениялары әйбәт. Шәшүләр төгәлләнеп килә. Бүгенге көндә инде карабыдай шәшергә берәр атнадан керергә уйлыйбыз һәм кукурузны шәшүне алып барабыз. Әле шәшәсе бар тагы 1 еллыклардан суданкы. Бүгенгесе көндә шәшүлекләрне тәрбияләү, яфрактан тукландыру максаты тора. Шәшүлекләрне тәрбияләү төп максат булып тора. Аларга листовой подкормкалар бирергә, менә шушы салкыннардан соң, стресстан соң аларны тиз арада чыгарырга һәм без инде Аллаһ Тәгаләдән яңгыр телибез, күптәннән яңгыр яуганы юк. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкиле Илнур Гарипов район буенча техника әзерлегенә уңай бәя бирде. Аллаһка шөкер, әзерләдек, 100% әзерләдек. Эш барышында механизаторларга техниканы саклап тотарга кирәклеге, хезмәт куркынычсызлыгы кагыйдәләре хакында да аңлатма бирелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген халыкара гаилә көне. Шул уңайдан Бөгелмәнең Исхар татар халык театры тамашачыга язучы Ләбиб Лиронның Кычыткан чыпчыгы пьесасын күрсәтте. Анда бүгенге көн проблемалары күтәрелә. Спектакль премьерасында Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Төп герой булган Гөлсинә өчен тормышта иң мөһиме акча, байлык. Ул базарда сәүдә итә. Әлеге хатын акчага шул кадәр табына ки, хәтта аның өендәге стеналар да абыйлар белән генә түгел, долларлар белән ябыштырылган. Моннан тыш ул үзенең сазлыгына ире Рәүфне, шигъри җанлы кешене дә кертергә тырыша. Спектакль шушы өлештән башланып китте. Режиссер әлеге пьесаны җентекләп сайлап алган. Без шул хәтле туфанизм белән мавыгып китә башладык. Татар халкының бүтән драматурглары бар икәнлеген оныта башладык. Менә шул җәһәттән чыгып, без Ләбиб Лиронның Кычыткан чыпчыгы дип аталган моңсу комедиясында токталдык. Спектакльдә бүгенге көн проблемалары күтәрелә. Җилдән бала табу, баласызлык проблемалары, сугбайлык. Бу безнең җәмгыятьтә булган көнкүреш, шәһәр халкының тормышы. Бер сүз белән генә әйткәндә, шыпырт кына бер кичкенә генә тәрәзәдән, форточкадан безнең бүгенге тормышыбызны күзәтү дип күзаллыйм. Мен үзебезнең менә шушы спектаклебезне, анда көлке дә бар, анда күз яшьләре дә бар, анда анекдотлар да күп, анда мәхәббәт проблемалары да күтәрелә. Гөлсинәнең күрше хатыны булган рольне Клара Гайсина башкара. Аңа рольгә кирип китәргә авыррак булган. Шуңа карамастан әлеге роль күңелемә хуш килде ди ул. Рәшидә роле ул күрше хатыны булып уйныйм инде. Бик тә ошый. Мен Флюра Валиевна миңа ул рольне тапшырды. Ул рольне мен уйнарга тырышам. Ошый миңа Рәшидә роле.
Кышыткан шипшыгы пьесасын Татар мәдәният үзәгендә гаилә көненә багышлап күрсәттеләр. Анда керү ирекле. Әлеге спектакльне бөгелмәлеләр тагын көз көне карый алачак. Хәзер артистлар җәйге ялга җыена. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.